Міне, біздің төрелер арасында көбесе, тек зор кеше болсын деп, оларына орыс тілінде оқытқандар, татар кішілері. Мен өзім орысша оқыдым, Чувашияда туған кіші боларақ, шоңа көре деп айтамын. Лекин біздің да орыстар да жоқ еді, орыс тілінде баштарақ енді кішкене сыныптарда, біз башлангыч класста татар тілінде оқыдық. Анан соң енді аңламағаш шул орыс тілін татарша аңлата оқытушы неше сен ол. Шунан келіп көбесе не русша жөнеп білмей, не татарша жөнеп білмейді. Мен енді теге сөйлесу неге айтмаймын, мен осы әдебиет, тарих һәм тіл шундай кишилер чыгардылар. Бізге қадар келген бұл мен татар тілінде оқыған кишилернің көбесе вузларға да, жоғары оқу орындарына кірген, һәм бізге қарағанда көбірек те. Чөнки барыбер ул ниндер күзәнәкләрнең кимәлендәге нәрсә бит, бу тиге генетика хәтта. Үз телендә фәннәрне өйрәнсә, ул бүтән телгә дә күчергә бик җиңел. Монда анасын таң бер бар бит. Һәр кем дә бит ниндер бер укымышлы кеше булырга тиеш дигән сүз түгел. Бездә менә хәзер мәктәп тәмамлыйларда, мин белмим, ничә 80%-ка кадәр мәктәп бер барысы да булмаса инде. Барысы да югары уку йортына керә. Ну алай булмый бит, ул бер илдә дә алай түгел. Һәр кемнең Аллаһы Тәгалә һәр кемне язмышын, тәкъдирен үзен шул кешегә хас итеп язган. Әгәр дә ул мәсәлән бик оста балта остасы булырга тиеш икән, һәм аны ниндидер бер мәсәлән әдәбият юлыннан китә икән. Аңардан барыбер җөмлә язучы чыкмый минемчә. Кисе язучы булырга тиеш булган кешене икътисад юлына кертеп җибәрсәң, аннан җөмлә икътисадчы чыкмый.